Погнали по городам. Башкортостан, Татарстан. Я один такой стан, никому тебя не дам. И татарша, я кричу, что я там. Иланчик, Иланчик. Прям дүртмін төлеп, отта yürürge. Men bana kukay oşap otta yürüydüm. $100 ул менә мондый ул, менә. Берәр 15 Ну кімден инди инде, білмеймін, менде менә мұнды. Аңлашылды ма? Менікі мене былай рәсмәң керек. Сәлам достар, тәрәзәләр. Менә минем монда тәрәзә. Сезнең нәрсә? Минем де анда ортта тәрәзәләр бар, күрәсезме? Так, Камилнең да бар. Һәм Минем артта үзенә күрә тоже шундый теге нәкъ тәрәзә шикелле. Бу безнең бары тик теге туризм өчен, менә бу теге галәмгә туризм өчен чыгу, тәрәзә ачучы кеше. Менә бездә бар иде. Рөстәмне Илон Маск ашый теге бар икән. Менә кара, тешли аны. Сез аны каян ала дип уйлыйсыз, үзенең идеяларын, үзенең фикерләрен каян килә дип уйлыйсыз аңа? Ярый дуслар, тәрәзәләр бүген безнең кунакта Татарстанның популяр җырчысы, чаллы егете, хәзер инде Казанда яши. В общем, безнең зур дустыбыз Рамил Закиров. Сен бит яңа җыр яздың. Как раз Яңа җыр яздым да. Яңа җыр язмадым инде, без бергә яздык, без бит бергә яздык. Кем белән бергә? Анда безнең сүзләрен Әлфинә Кәлимуллина язды. Ondan sonra muzikasını yazdı Aynur, Emin jırladım. Әмин Сен җырлар. жыладың или жырладың? Men jırladım başta, jırlatırız әлеме dedik. Җырчының юлы шундый җавап белән җырлаудан тора, шулаймы? Егетләр, мин ул җырны ишетмәдем. Рамил, Ничего ишетмәдең, ул бит вообще супер мега популярный җыр. Ты чё, братан? Ну, напой, может, мен вспомни аны. Әйдә, Кайлардан погнали по городам. Башкортостан, Татарстан. Я один такой стан, никому тебя не дам. И татарша, я кричу, что я там. Погнали по городам. Рамил, җыр теге күңелле, кызык, но күренеп тора, авыр инде, авыр үз изоляциядә, авыр һәрберебезгә дә инде. Рамил, Нәрсәдер бар эшләргә тырышасыз, бар иҗат эшен алып барасыз, әйме? Инде Башкортстанга. Рамил, бик күңелле. Аның результаты нинди? Менә просмотрлар теге ничектер, ну, iTunes'tan күп кеше карадымы, тыңладымы аны, менә бармы? Ниндер. Ну, дөресен әйткәндә, менә бу җыр TikTok'та популярный булды. Үзенчә инде. TikTok'та Миллионлаган просмотрлар җиде димим, конечно, но меңләгән просмотрлар. Да миллион диген, TikTok кемнең TikTok'ы бар? Миллион диген. Егетләр, мен адым ничек яңа хит язарга. Аласың менә бер кастрюль урыс сүзләре белән, шул кастрюльгә яратам сүзен. Юк, 3 хәләл пилен башлыйсың просто. Мин сүзен, анарсын берәр нинди, тагын нинди сүзләр бар. Бер-ике түбәтәй. кыерсыту. Кыйырсыту. Пешерәсен дәген, хоба, җыр әзер сиңа. Кояш на небе свет. Бызлавык. Что под ногами. Ал жайган любовь. Безнең арада ал жайган любовь. Сиңа. Егетләр, аңлагыз, без бит җырчылар түгел, никтер без хәзер җырлыйбыз, Рамил безгә шулай карый менә. Мен сезнең моңлы тавышларыгызны тыңлап торам. Без хәзер җырлыйбыз, Рамил язып бара. Так. Язып бара, так, яңа хит. Тагын егетләр бармы? Рамил Закиров, син анда ортта, менә рамкада ул нәрсә? Алтын Барс премиясымы әллә? Әллә күрделәр инде. Моны якынрак күрсәтмәсәң, безнең бөтен видеодан аралашуыбызның мәгънәсе нулга килми. Күрсәтмә. Якынрак. Анда бит рамкада бирәләр, һәм тагын ниндидер менә мондый кыяр бирәләр. Нәрсә ул? Статуэт. Кыяр статуэткасы. Ул кыяр да бар, ул кыяр ана тегендә тора. Кая? Менә монда. Ну күрсәт инде. Юк, күренми.
Көрінмейді. Хаты тарқышатам. Ой, Рамиль. Бұл неде жыр үшін ме, я неде іш үшін бұл, мақсус, неде бөлек, нәрсе үшін? Бұл не? Оқшан көп болғаны. Короче, айдағыз, алқышлық Рамильні. Рамиль, біз дұрысың айтканда, мен тегі Русланның, я Рамильның шынықта көргені бар мекен білмеймін, мен бірінші көрем шулай яқын алтын барс премейсін. Мен амда қойып тұрам. Мен де. Егітлер, менің бәлекегіне поправка түгел. Түзетме. Сен деген яңа конституция кіртесің мәлі, не поправкалар? Мен қазір башылайым. Поправкалар кіре. Рамиль, әгер деген Руслан, менің қазір поправка дегеннен соң бір илиграм тұтып қойған болса, біз оңғар еқа, все поправляется кіші, әзгіне. Обнуляется кіші. Нәрсе турында айтасым келе. Біздің бит бүгін екі Рамиль, и қой шоқта сіз айтасың Рамиль, и уточнять приходится. Рамиль Закиров, мәселен, Рамиль Сина, Рамиль Агдеев. Әйде бәлкі аларға нейтедір Кушамат. Дұрыс, мен ойлап шығардым. Руслан, мен ойлап шығардым. Рамиль Закировқа, Рамиль Бүйік, великий, Рамиль Бүйік Закиров. Я қаралы, Рамиль Искиткеш Закиров. Мұнды да тұру келе. Я, мына, яңадан Закировқа айтам. Рамиль Олыштырмасыз Йылдыз, незаменимая звезда. Мен әсілін тұпшырыз, вообще. Сен аңа әлігіне оқша жібердің сөйлі картыға. Йо, ғашықмағыз. Менімше Рамиль Закировқа алтын барс дерге керек бүгін. Барсын олы батыра керек, барс орта ол хайуан біле бері. Рамиль Алтын Закиров. Алтын просто. Алтын. Сен күміш боласың, да бар, сен күміш боласың. Күміш құңғырау олайса, күміш құңғырау, менің яратқан гәжет. Рамиль, құңғырау дегенде тегі әлейіншік сәйір, аның тегі құңғыраулары тұрында ойлайсың, шуңа көре керек түгіл, құңғырау дегенде береге. Рамиль десек, Рамиль бола, алтын болса, алтын сен боласың. Мен бик риза, бірді бәйесі түшмей тұрған. Алтыным болсын, алтыным. Алтын. Яңалықлар, кеттік. Южная Корея, Татарша. Южная Корея, ол была нешік? Көньяк Корея. Южная Корея. Көньяк Кореяда футбол ойны башлағаннар, һәм менә барыбер инде трибунаға кіші кіртірге ярамый, футболистларның кейфі болсын үшін бүтін трибунаға отыртқаннар теге секс құршақларын теге менә қобартасың бит? Ушындай қобартылған секс құршақ. Қобартып жинси мөнәсәбәт ясый тұрған құршақларны. Бүтін стадион отырған шундай қызлар, һәм инде футболшылар йөгереп йөриләр шуны футбол. Алар шәрәтән утыралар ме? Юк, ул киенгәннәр. Алар, беләсезме, мин уйладым, алар менә гол булганда алар гол! Рамиль, иң қызығы алар гол булмаганда да гол дип утыра. Юк, алар нужен гол. Анда менә җил булмасын. Җил булса, все. Ишеп китәләр и. Юк, алар җил булса, алар бит поляга. Алар бит чиремгә футболистлар янынан төшәләр и уен туктый сразу, потому что алар тоже күптән күрмәгән әйбер. Рамиль Закиров, менә синең концертлар бар бит. Менә һәр концерт тулып турсын, әйме, менә шул идеяны ал үзеңә. Бер шуды уй әйтмәкче сезгә, можно использовать. Багажникка, бер багажник менә шул кызларның. Уйлап карале менә бер, например, бер курчакның бәясе күпме микән? Кыйммәттер бит ул. Бик кыйммәткә баса. Не күпме, алтыным, син бит беләсең күпме? Шут әйтмәдем. Киттек, киләсе хәбәрне хәзер мин әйтәм. Бу инде хәбәр чыкты күптән түгел генә безнең Казан бер гәҗитендә, кичке Казан гәҗитендә. Яңалык мондый нәкъ шундый теге фотосурәт анда утыра бездә Казан Думасының кайсыдыр бер депутаты һәм Талия Миннуллин дигән таныклы безнең монда бик эшче. Аның өстендә күлмәк, теге баларның рәсми очрашулары булган бик теге рәвештә. Һәм ни өстендә күлмәк
Бик матур күлмәк, һәм анда долларлар ясалган. Доллар, $100 шундый ниләр. Өстендә только шундый күлмәк. Моның турында халык бик күп сөйләште, ник шулай ниткән, ник шулай киенгән. Аның теге җавабы бер ул хатынның, янәсе мин менә инвестициялар китерәм, тартам Татарстанга. Чит ил инвестициялары, шуңа күрә доллар, күрдегезме? Менә. Җавабы шундый. Минемчә, Киерегезме өстегезгә менә шундый $100 әйберләр ясалган кием, нинди дә булса. Нинди дә булса кием. алтыным. Нәрсә әйтәсең? Мин киерим. Киереңме? $100 киерим. А? Просто $100 киерим. Өстендә бер нинди кием юк, только $100 тәмдә. Кайсыдыр любой бер җирдә. $100 ничә сантиметр әле ул? Минем уйлавымча $100 Минем үлчәгәнем юк. Мин беләм. $100 ул менә мондый ул, менә. Берәр 15 Ну кемдә нинди инде, белмим, миндә менә монда. Минем монда бер $100 бар иде, минеке менә булай рәсмәгә кирәк. Сезнең Җегетләр, мин берсендә күрдем, мин бер кинода бер кара тәнле егет чыгарды. Менә моның хәтле $100, менә моның хәтле $100. Индиядә күгәрченнәр, вот. Индиядә күгәрченне төрмәгә утыртканнар. Күгәрченне? Әйе, күгәрчен 3 ел төрмәдә утырып чыккан. Шпион булган. Аны теге Пакистан шпионы дип утыртканнар. 3 ел. Тукта, аның адвокатлары кем? Адвокатлары кем? Каргалар булдымы? Юк, Шәүкәт, иң көчле адвокат. Шәүкәт ИКО адвокатская контора эшкәнегез юкмы ни берегезнең? Судья теге орел әйме, судья орел инде. Бүркет, Судья сарык, брат. Судья сарык анда. Юк, сарык прокурор. Юк, аны шуннан 3 ел Индия төрмәсендә. Әйе, шпион, Пакистан шпионы дип 3 ел утырган төрмәдә. Менә җибәргәннәр хәбәр. Шуңа чыкты. Сез күз алдыгызга китерә аласызмы наколкалы күгәрченне хәзер үзегезгә? Аның аркасында бәләкәй генә чиркәү ясаган. Ул бик үзенең әнисен ярата ул күгәрчен. Бик ярата әнисен. Иң кызыгы анда бит төрмәдә инде, ну, ашарга бит күп бирәләр, ну, баланды. Әз ул име баланды. Ә күгәрчен өчен бит бер дигән ашамлы. Симер биткән, ушада алмаган бит чыкканда. Күгәрченнәр янына хәзер ушада. Егетләр, төрмәгә утырырга кирәк. Әйдәгез Пакистанга барып, вербоваться итәбез, Пакистан шпионы булып. Җегетләр, сез аңлыйсызмы? Күгәрчен утыра кич белән, моңсу бит инде. И хам җырлап җибәрә. Голуби летят над нашей зоной. Юк, голуби дими, люди ди. Юк, әйтеме нәрсә ди? Родственники летят над нашей зоной. Братаны летят. Но аңа иң беләсеңме нәрсә шәп? Теге бит төрмәдә утырганда кеше стенада, диварда бит засечкалар куя. Бер нәрсә дә кирәкми, ул тамгасы белән, томшыгы белән дә, тамгасы белән. Аңа тамга да куйганнардыр инде хәзер. Аларда күз алдыгызга, җегетләр, күз алдыгызга китерә аласызмы? Килеп чыга алган, без аның турында без бу теге тарихны бөтенләй тулысынча белмибез. Әмма ниндидер бер хәл килеп чыкса, беренче хәл булыр. Теге русча әйтәм инде, когда голубь стал петухом, бик уңайсыз вакыт. Япониядә аттракционнар эшли башлады инде. Карусель безнеңчә инде, татарча ничек була карусель белмим. Һәм инде анда менә аларны җибәрделәр, ләкин кычкырырга ярамый теге, ул кычкырырга ярамый. Теге тауларда йөргәндә. Әйе, йөрергә була, ләкин кычкырырга запрещено, короче. Чөнки ковид тота аласың кычкырган вакытта. Кычкырган вакыттамы? Әйе. Карусельдә йөргәләре кычкырырга ярамый. Әйтеме ничек була, Рамил? Карагыз әле. Менә бит аны ничек эшләргә була. Теге кычкырырга ярамый, кычкырасы килә бит. Аңлашылдымы? Әйе. Авылдашылмы бит? Минәлегенә. Әйе. Тукта, минем сорау. Димәк, анда каяк нинди илдә ул? Япониядә. Димәк, Япониядә ир белән хатын җинси мөнәсәбәт вакытында шулай кычкырмыйлар.
qishqirga yoramay, chunki Covid tarala bit. Оңайсыз айтайын қойсақ, ол японларның қойшан қышқырғанын, қойшан тегі ғади сен білен генә орашқан аңлап булмый. Араб телләре шундый иш. Сен белең, мана кирә, фара кирә. Вакыттар яккан. Ул теге безнең авылда шундый бабай бар иде. Канала! Курша! Ай. Теге гел сине үпкәләтәс килгән шикелле. Ай, шундый күрше бар иде. Ул көтүчеләр. Без аны гел яратмыйдык. Бәс Күрше безгә телевизор караган вакытта керә иде. Без телевизор карыйбыз, ул теге "Канала! Күрше! Әле теге сырыйларны кайшаны саталар", шулай сөйләшә. Синең бабай японча җавап бирә, күзалмай бирәсеңме? Безнең бабай Бабай бакчада кашкан. Менә Руслан, ул шуңа күрә кычкырып сөйләшә. Шуңа күрә кычкырып сөйләшә. Бабай гел бакчада улан белә шунда икән, азапланасы юк, просто сразу. Ул кереп теге ящикларны карый. Монда бер ярты юкмы икән теге бабай булай. Ай! Әйтәм теге бакчада нәрсәләр? Авылда шулай иш ул. Син иштеге, менә гаиләңнең теге гаиләдә яшәүчеләр кем кайда икәнен белмисең. Шуңа күрә кычкырып сөйләшәсең икән. Ул кая гына булмаса, сине иштәчәк. Авылның теге башында булса да иштәчәк. Шуңа күрә шулай. Мин хәзер уйладым, егетләр, Безнең менә сөйләшүбез, аралашуыбыз бара. Рамилнең интернеты туктады бугай. Ул завис, юк. Юк икән. О, брат, сәлам. Кулыңны нет. Махай, брат. Не бойся, братан, вставляй. Мы болтаем же, извините. Гафу ит безне. Сен миңа әйтәсеңме сен? Не, алтыным, сиңа түгел. Что-то Закиров и Агдеев у нас какие-то... Yo, мен тыңлап отырам, просто кой вакытына отключаться итеп алдым, просто авылны искә төшереп теге моңланып киттем. Мен, кстати, самоизоляция вакытында где-то 20 көн авылда яттым. Син кайсы районда? Җитә калды. Зәй районында. Сезнең сизгәнегез бармы? Авылда вакыт нык әкрен үтә. Гафу итегез, Руслан Харисов. Руслан, менә син әле яңа иң әдәпле гопник шикелле белдең бу сорауны. Син кайсы районнан? Прикинь, а ты сам вообще с какого района? Так. Мин районнан. Мин шундый, мин әле бит шундый гопник, ул бит әйтте Зәй районынан. Мин дә Зәй районынан бит. Все. Землячок. Әйдәгез, дәвам итик. Карагыз әле, сез бит күрдегез. Менә хәзер әгәр дәген менә шушы ракетаны чагыштырсак, безнең соңгы шушы космос тирәсендәге эш белән нинди нәрсәгә охшый сезнеңчә? Нәрсә? Аңламадым сорауны. Минем бу сорау дөресрәге башта рус телендә туган иде. Мен тәрҗемә итәргә тырыштым. Тәрҗемә Google Translate. Егетләр, Илон Маск татар булса, хәзер мин сельхозта эшләр иде, агроном булып, менә. Илон Маск татар булган булса, хәзер безнең ниләр уже теге җирне эшкәртә торган тракторлар уже теге ойның җирен эшкәртә башлаганнар булыр. Хәзер безнең хәзер теге басулар горизонталь гына түгел, теге җир астына китеп, шунда да үсәр иде бөтен буда. Менә шәп идея, Рамил, шәп идея. Хәзер бит шәһәрләрдә берничә уровню, как это уровневые? Берничә катлы парковкалар ясыйлар бит. Нигә берничә катлы басу ясарга ярамый? Ярый бит, конечно. Тракторлар просто анда җир, менә булай кирәк. 1 метр җир булса, будай үсә инде. Тракторны лифтка утыртасың да, лифттан. Минус 8 Бик шәп идея бу, Руслан. Әйе. Мин сельхозка кертәбез, уш эшләргә. Беләсеңме нигә итәргә ярамый? Нишләп? Чөнки -8 этажда трактористлар эшә башлыйлар. Бер кем дә күрми анда, кем анда төшсен? Әйе. Юк, дөресрәге алар -3 этажда эшә башлар уже. 3 этажда аларның бөтенләй түбәләре күчә уже. Анда уже күренми уже этот ут күренми. Әйдә, давай. Тегендә, яшь трактористлар плюс 19 этажда инде канапля утыртып башлыйлар. Рамил. Ярыйсы монтажлар. Кояшка таба үреләләр, Трактористлар алар тоже үсәләр, теге бөтен алкашлар түгел инде. Рамил Закиров үзенең историясын сөйли. Бүген без теге что было дальше күргәнегез бармы интернетта?
шуны әзірек теге кірттерге Тырышып қарайбыз. Уйладык. Мында сіз молодцы егіттер, бір-біріңізді түзетіп тек тұрасыз, молодцы. Что было дальше? Рамиль история сөйлей, аның ақырында тоқтап қала, біз ол историяның ақырын уйлайбыз, һәр кім өзінің версиясын бере, анарысын Рамиль өзінің версиясын бере, анарысын Рамиль кімнің версиясын. Үзенең җырын безгә бүләк итә. Үзенең җырын безгә җиңүчегә бүләк итә. Ул җиңүче алтын барс премиясын бүләк итә. Автандил премиясы. Алтын барс премиясын бүләк итәм, только онлайн. Онлайн. Фотосын, киттек. Демәк, егетләр, бу тарих минем 2010 елда булды. Мин Америкада яшәгән вакытта, бу инде элек. Минем гомумән бөтен кызыклы һәм менә шундый истә калырлык тарихларым менә нидә шул Америкада булды инде. Демәк, без студентлар бит инде яшь егетләр, 20, 19-20 яшьлек инде. Без киттек Америкага 7 кеше. 7. Һәм инде башта мин ерактанрак башлыйм, шуны тарих кызыграк булсын өчен. Башта инде озак вакыт без эш таба алмыйча йөрдек. Бомж идегез. Бер ай чамасы урам буенча чыгып китәбез, иртә белән торып, Америка урам буенча чыгып китәбез дә. Һәм нишисез Сөйлә. Һәрбер менә булган җиргә керәбез инде. Почта булса, шунда керәбез, анда ресторан монда. Эш бармы? Юк, анда чыгарып җибәрә, керәсең анда. Любой нәрсә инде, банк булсамы, ни булсамы, любой җиргә керәсең, эш эзләсәң. Шуннан ярар без эш таптык. Эш таптык, бер айдан соң инде бу бер ай шулай торып йөрдек, урамнар буенча эшләп, шул бер ай үткәч, где-то эш таптык инде. Эш нәрсәдән гыйбарәт ди? Без төнге сменада. Менә күргәнегез бармы, Америкада бик популяр инде ул food truck, то есть. Инде бездә дә хәзер бар ишалар. 10 ел узды бит инде, Рамил, 10 ел узды, алар хәзер бездә дә. Молодец. Молодец, алтын, молодец. Миңа шундый приятно. Әлбәттә. Рамил менә шуннан башланып китә инде ул дустым, аннары соң ничектер кызлар кызыктырмый башлый. Шул тракларда инде без шул зоннарны төнге сменада жуып, аларның бөтен кирәк-яракларын тутырып, инде икенче көнгә әзерләйбез. Икенче көнгә әзерләйбез. Вот, зарплатаны түли безгә босс, понятное дело, ак зарплата түгел, ни белән. По черному инде, то есть контракт. Всё, бер заман бу безгә алып килде бер зарплата, һәм мин гомумән шундый нәрсәләргә бик везучий кеше. Менә акчага, була бит инде шундый кешеләр, фартит. Например, менә ничек менә мәсәлән мин тәмәке тартканда постоянно урамда тулы пачкалар табайм. Вот это фарт, менә фарт. Менә, например, эшкә кергәч Америкада, миңа шул черный зарплатаны босс онытып, берничә тапкыр, 2 тапкыр түләде. Менә шундый моментлар инде. Һәм берсендә бу босс инде безгә всё зарплатаны төнне килергә тиеш, килә алмады да, иртәгә минем өемә килерсез ди зарплата артыннан. Без Айнур белән бер җирдә эшлибез инде, без иптәш малай белән инде. Так. Ярар, димәк, без киттек. Икенче көнне бу боссның өенә. Яши инде бу шундый кыйммәтле, шундый байлар тора торган районда. Хәтерләмим. Исеме хәтерләмим, ярар, мөһим түгел. Шул шәп районда яши инде бу. Манхэттен. Манхэттенда. Без всё метродан төштек, студентлар инде. Барвиха. Иске Барвиха. Нәрсә? Булат. Барвиха. Мәскәүнең Барвиха кебек инде. Демәк, без шундый студентлар бит инде, шундый иске киемнәр кигән, эштән соң гына шундый пычрак киемнәрдән, шундый барабыз инде боссның нигенә зарплата артыннан, короче. Всё, зарплатаны алдык, ниттек, сөйләштек, всё, ул безгә зарплатаны бирде, чыктык моның өеннән, и всё, обратно метрога табып барабыз инде. Бер заман барабыз, һәм булай торып
Bizning trotuardan borganda endi qarshimizga nidir kishi o'tib ketdi endi. Mana bular shunday shunday his, sen u kishini ko'rasan, sen uni tanimaysan, lekin sen uni qoyadir ko'rganing bor. Shekilli. Mana sen Balki men edim balki men edim balki. Ruslan so'rov berasi kelyapti o'zini. Mana shunday krutoy rayonlar Qozonda bormi? Mana sen qayerda yashaysan? Siz? Menmi? Men yashayman. Men Somada yashayman. Men bitiga Somada yashayman. Sholay. Вот, и shundan biz короче shol kishini ko'rdik-da endi. U o'tib ketdi. Men aytdim, kimsan hali bu? Aynurga qaraymanmi? Aynur burildi-da, sen tanidingmi bu chuvakni dedi. Men aytdim, yo'q. Bu bitdagi ne? Kim hali u dedi. Тоже isini tushira olmadik, короче, isini. Tigi ne dedi? Adrenalinda o'ynagan aktyor dedi, короче. Batash ekan. Shuymi? Jason Statham. U vaqtda bizaning hali u tigi big populyarный tugul u vaqtda. U bilan tigi только tigi. Ну 2010-yilda u уже популярный edi, chunki adrenalinlar деньги два ствола и adrenalinlar nelar bor edi endi уже. No, bizning men o'zimdan chiqib aytaman, mening uchun u tigi big hali tigi Arnold Schwarzenegger Kim bo'ldi sen u? Statham Короче, o'tib ketgan. Biz bo'ldik-da. Biz o'tib ketgach, biz bulay turib ortqa burdik. Мы повернулись посмотреть, не повернулся ли он, aymi? U burildi da, bля, Рамиль Закиров deydi. Bu bitdigi. Tigi ne? Татарстан. Вот такой песню напиши, Рамиль. И вот, bu тоже burildi. И вот biz, короче, shuni qaradik-da. Men aytam, точно шел. И biz azrak bir 10 shak yasadik-da, Aynur bilan shunday думаем. Слушай, по-моему, вообще стрёмно будет, если без хотя бы не воспользуемся моментом. И фото там... Amerikada Ruschaga nasıl yaşayık Zemir Aynur bilan? Tatarcha. Albatta. Tatarcha yaşayık. Anglishani qo'shib. Look, men aytam. Look, men aytam, qara. WhatsApp do'stim, narsa bo'ldi? Quvib tutdingiz endi. Qisqasi, yo'q, quvib tutmadik. Biz burildik-da, imening ortidan ketdik. Biz bitinda tegi inglizcha tegi bek aybat сөйләшмибез аны bilan oralashish uchun. Bizning ingliz tili u vaqtda tegi sir, please, photo, please, please, mana shunday gina. And because. Короче говоря, biz mening ortidan ketdik. И barabız где-то bir 10 minut barabız mening ortidan просто tegi, bir 25-30 metr distansiya. Oltinim, sen unutma, что было дальше tegi? Что было дальше? Tuhar silab berasan. Ya bu. Shundan. Ham shundan biz shulay boramiz. Bu tegi vaqt bizga burilib qoring deb bu tegi narsa mening ortdan boralarsan bular. Bu trotuarning bir yog'idan bordi da bir momentni yo'lni chiqib trotuarning ikkinchi yog'ina bosdi da и o'rindan все qotib bosdi da и telefondan сөйләшәйін. Biz studentlar bitinде tegi bolashiga deysang-da bulayndi. Shul bosgan o'rindan nechik ul to'xtadi, biz da to'xtadik da и shulay bosib turamiz tegi duraklar qara tegi aktyor ismini xatarlaymiz o'zimiz tegi. И короче, и вот mana shu o'rinda narsa bo'ldi. Nindi fikrlar bor. Mana söylab ketdi Ramil Zakirov o'zining. Menimcha, Ruslandan boshlaydi. Mana shulay ittirib kontsovkasi bo'ldi. Siz endi albatta, inglizcha shab сөйләшмисез, azmazgina сөйләшәсез. Mana biz tatarcha сөйләшкәнсемен, azgina. Siz endi aning ortidan borib җиттегез, bordingiz, ул to'xtadi. Trotuarning tigi yog'ina chiqdi, bosdi, ham telefonni oldi. Ham siz da to'xtadingiz. Ham u shu vaqtda telefonda endi albatta nomerni jiydi. Hello, police. Battariya nishib bo'laydi u. Banditos, police, please, help. Bo'lishing'iz. Aning battariya. Yigitlar, nechikdir shulay bitdi deb o'ylayman. Rahmat. Mening versiya shunday, короче. Tegi
Рамиль Закиров bilan Aynur endi turarlar такие. Джейсон Стэтхэм, что-то я очкую, айда, бар endi бар, что-то я очкую degan. Baralar, ну, в итоге, короче, degan, ну, ярый, айда ketdik такие. Yo'lni o'tdilar, Джейсон Стэтхэм yanına kelib bosdilar, такие, ayda sen birinchi, yo'q, ayda sen birinchi, ayda. Mening qirina keldilar degan, I'm sorry, excuse me, Jason, bu Jason Statham alar qirina burila degan. Yigitlar, siz narsa? Tatarlarmi alla? Siz meni bilmaysizmi? Kim men bilasizmi? Men bit Ilnaz Bax bit men, ha, qara. Angla yuragimni, Менимче айтымын ишик болгон. Ол бетинде юлдун тыягында тура. Телефондон сөйлөшүп шай бит. Юлдун тыягынан телефондон сөйлөшүп тура. Сиз карап турасыз, азыр нидерге бул телефондон сөйлөшөй, сизге карап тура, айтып айтып просто. Икинеткене сиздин орагыздан бай автобус кетип бара, автобус шык кетип бара орагыздан, короче. И ул уже автобус кеткеннен соң ул уже машинада отура, телефондон сөйлөшүп. Сизге карап тура, жаңадан байтып. Или айтымын ишик. Автобус туктый. Ул автобус ичине кире. И терезе акырына келип баса, сизге карап тура. Сиз, ну, пожалуйста, айтып көрсөтөсүз. Ул айтып башын сизге едеп айтты деген терезени ачып. Fuck you, а не подпись деди кетип бара. Ярый. Кстати, егитлер, Рамиль. Нәрсә булып битте? Әйдә сөйлә, Рамиль, нәрсә булып битте? Сөйлә, Рамиль, әйе. Кыскасы, ол менә шулай юл аркылы басып тора бит, телефоннан сөйләшеп, без тоже басып торабыз теге көтүбендә. Үзара сөйләшеп инде. Нәрсә эшлибез, ничек барабыз теге, ну, ничегрәк теге килеп сорарга инде, теге бер генә фото булса да ясарга дип инде. Вот, шуннан соң бу где-то бер 5 минут сөйләшеп басып торды да, телефонын куйды да, безгә карады, былай торып, короче, ну, анда юлның теге, ну, ничек дип әйтим, бездә менә теге йортлар арасында булган юл гына кебек инде. Ул теге зур. Бәләкәй генә юл. Бәләкәй генә. Ике машиналык юл инде ул теге. Ике машина сыярлык, торганы. Шулай торып, безгә былай телефон куйды, безгә карады да, юл аркылы безгә кычкыра инде. What's up, guys инде. Ну, безгә мөрәҗәгать инде бу. Сиз аңа, нет, мы телеграммын пользуемся дейсиз. Инде, без шундый теге былай бастырабыз. И бу теге юл аркылы безгә таба бара башлады инде. Без теге вообще прям теге пистолетын чыгарып теге. What's up, guys? Сиз такие, айда, кимне? Күрәш. Рамиль. Джейсон Стэтхэм уже шикелле. I cut you down and I punch your face. Шулай торып, безнең янга килде дә бу. Ну, теге елмаеп инде, все уже юлны чыккач елмаебрак деген, типа, егетләр, нәрсә эшлисез теге, без шундый теге, о, типа, абый. Сезнең белән фотога, без типа, Russian students, please, can we take a picture деген шундый теге. И теге шундый, типа, башта юк дейинде, типа, я не могу, теге, ну, мне надо идти, тороплюсь, теге, шундый, пожалуйста, пригоняй дегенде теге, балалар керек. Окей, deydi, кофесін тұттырды да, короче, кімгәдір енді Айнұр апаның кофесін тұттырды да, былай тұрып бізді құшақлап басты да, короче, и шулай тұрып фотоға түшті. Жоқ, ол былай тұрып сізді құшақлады, короче, и, короче, фотоға түшкенде Айнур уже югыды, оның кофесі білен қашты, короче. Былай тұрып құшақлады, и мен шуны былай қорайым, алар үбішіп бастыралар. Қарады, әйтіме доға қойсияғы бар, қарағыз әлі. Ол айтып, лектерді деген арнайы ма, айтып, құшақлады. Фотоға түшкеннен соң қыса башлады, тоғыда қотырақ қысып теге, недегі шекілді теге кинода, механиктағы шекілді. Бұлар ұйқыға кеттілер ексе, орын просто утыртып қана қойды да, кетіп барды енесі бар. Шында ұйқылап тұралар. Рамиль, фотоларны удалить етіп. Фотка бар ма? Менің инстаграмда да бар ол фотка. Мен жібересің. Біз ана Рамиль, пожалуйста, ұнытма жібер бізге ол фотоны, желательно хазирук. Мына мында ол фото. Әйдәгі сол болашу үлішімі? Туқта, Рамиль Закиров кімге Алтын Барс премиясын бере? Кімнің историясы қызығырақ болды? Алтын Барс премиясын мен тапшырам
Так, кім? Іске түшіріңіз әлі түшіріңіз. Фаил, Отырыңыз Ринас былай, һәм Әлфис. Менә бу җегеткә бирергә була алтын барс премиясын. Менім Илназ Бақ турында болды. Ай. Русланның... Просто fuck you болды бұғайымы? Yok, benim этот. Fuck you беді. Полис, бандитос. Полис, бандитос. Бандитос, ай ул мексиканский татарин. Джейсон Стэтхэм, мексиканец. Я хам сенекі автобус айма? Автобус, ай, автобус тоже. Типичный. Автобус мен, давай, сеңа болсын. Бик зур рахмат. Менә күрдегезме? Менә Илон Маск минем артта торганы, ә мин инде ниндидер нәтиҗәләр ясый башладым, әйбәт күрәсезме? Онлайн Тебе такое, Алтын Барс премиясы лауреаты Рүстәм Кәримуллин. Рүстәм Кәримуллин. Хәзер Инстаграмда шулай язып куй. Заказлар күбрәк булачак. Онлайн Алтын Барс премиясы лауреаты. Алтын барс менікі булырға тиеш. Руслан, айда урталай, Алтын Барсны урталай. Син де Юк, яз, мен де инде язам. гүлмәк алай ярамый. Йо, бір кішіге әләгә. Шәй әйткәндә, Рөстәм, беләсеңме ничек иттереп яз Инстаграмда? Алтын барс премия лауреаты. Тик скобкаларда гына онлайн. Чөнки ахырга калдыр. Ул мөһим информация түгел. Иң мөһиме синең бар ул. Всё, аңладым. Руслан, мен сәя потом отделю өзімнің реальный алтын барсын. Да, конечно, братан, мен просто Рөстәмне үпкәләтмәс өчен. Мен белән, брат. Всё нормально. Рамиль Закиров, Руслан Харисов, Рүстәм Кәримуллин. Мин Рамиль Абдеев. Рамиль Агдеев. Рәхмәт, тәрәзәләр проекты. Сән сау. Киттем мин хатынны эштән алырга. Давай, брат. Синең только шул гына эшең. Мин идән жуам. Бу шалкан.